2022 елда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тула. Әлеге зур чарага әзерлек кысаларында диния нәзарәтенә Казан басма компьютер шрифты нигезендәге Коръән басмасының электрон чыганаклары тапшырылды. Казан басма компьютер шрифтын булдыру өчен чит ил белгечләре җәлеп ителгән. Шрифтны төзүче Төркиянең Мәрмәрә университеты деканы доктор Мөхәммәд Абай. Казан басма компьютер шрифты нигезендәге Коръән басмасы дөнья күләм кабул ителгән әр-рәсем әл-Госмани стандартларына туры килә. Әлеге шрифт Коръән мөсхәфләрен татар дини мирасына караган һәм Коръәнне өйрәнү белән бәйле башка әдәбиятны да бастыруга зур мөмкинлекләр ача дип ассызыклады чыгыш ясаучылар. Мәгълүм булганча, 1909 елда Апанаев йортында 300-гә якын татар галимнәребез җыелган. Казан басма турында спорлашканнар. Нәтиҗәсендә бер комиссия оешкан. Олар Казан басмасында 57 урын тапканнар, оны төзәтергә кирәк дип. Ләкин кызганычка каршы инкыйлаб булгач, бер нәрсә үзгәрмәде. Хәзер Аллаһка шөкер былтыр без бу гамәлне башладык. Казан басмабызны, иске Казан басмабызны алып, һәрбер хәрефне аерым берем сканировать итеп, хәзер шрифтка салдык. Хәзерге вакытта безнең кулыбызда шрифт бар. Бу шрифтны без куллана алабыз. Һәрбер китабыбызны киләчәктә Казан шрифтыбыз белән бастыра алабыз.